Лев Толстой әкияте тиен менән бүре. Ботактан ботакка һикереп уйнап йөргән тиен йоклап яткан бүре өстенә килеп төште. Бүре ыргып торды ла, уны ашарга уйланы. "Ебәр мине", дине тиен үтенеп. "Ярар", дине бүре. "Мин һине ебәрермен. Тик һин миңа әйт әле. Нигә һез тиендәр шул тиклем шат яшәйһегез? Миңа һәр вакыт күңелһез. Ә һезгә караһаң, гел генә һикереп уйнап йөрөйһегез. Был турала мин агас башыннан әйтермен. Ебәр, югыйсә һиннән куркам, дигән тиен. Бүре уны ебәрә. Агас башына менгәс тиен. Усал булганың өчен һиңа күңелһез бүре. Бодаклыгың йөрәгеңдә кыса. Ә без изге күңелле, беркемгә лә насарлык эшләмәйбез. Шуңа күрә шат яшәйбез.